Аннары Раббы Мусага әйтте: Мисырга кайткач, минем кыдыретем белән тудырылган барлык магъҗизаларны Фиргавен алдында күрсәтергә онытма. Ә мин аның йөрәгенә кирелек салырмын, һәм халыкка ул китәргә рөхсәт итмәс. Муса белән Харун Фиргавен янына барып, менә нәрсә диделәр: Исраилнең Раббы Алласы сиңа, минем хөрмәткә бәйрәм ясасыннар өчен халкыма чүлгә чыгарга рөхсәт ит, дип әйтә. Фиргавен исә: Кем соң ул Раббы? Нишләп әле мин аны тыңларга һәм Исраилиләрне җибәрергә тиеш? Мин Раббыны белмим һәм Исраилиләргә китәргә рөхсәт итмим, диде. Гайбриләр Алласы безгә күренде, дип җавап бирде Харун белән Муса. Зинхар, Раббы Аллабызга корбан китерү өчен безгә 3 көнлек сәфәргә чүлгә чыгарга рөхсәт ит. Әгәр моны эшләмибез икән, ул безне үтерер. Без я берәр аурудан үләрбез, я кылычтан һәлак булырбыз. Ә Мисыр патшасы: Муса, Харун, ни өчен халыкка эшләргә камачаулыйсыз? Барыгыз, эшләгез, диде. Исраилиләр өстеннән күзәтчелек итүче назирларга һәм җитәкчеләргә Фиргавен шул көнне үк әмер бирде: Күбрәк эшләргә мәҗбүр итегез. Ул чагында алар эшләрләр һәм ялган сүзләрне тыңламаслар. Муса кабат Раббыга мөрәҗәгать итте: Я хуҗа хакимем, нигә син үз халкыңны шундый бәлагә дучар кылдың? Нәрсәгә дип мине бирегә җибәрдең? Мин Фиргавенгә барып, аңа синең исемеңнән сөйләп бирдем, һәм ул шул вакыттан бирле халыкны җәберли башлады. Син бит халыкка ярдәм итү өчен бер нәрсә дә эшләмәдең. Шуннан соң Раббы Мусага әйтте: Фиргавен белән нәрсә эшләвемне син менә хәзер күрерсең. Мин аңа каршы үземнең кыдырәтемне юнәлтермен, һәм ул минем халкыма китәргә рөхсәт итәчәк. Хәтта үзе үк аларны куып җибәрәчәк, чөнки мин аңа үземнең кыдырәтемне кулланырмын. Мисырлылар кыл иткән Исраил халкының ыңгырашуын ишетеп, мин килешүемне искә төшердем. Мин Фиргавенне киреләндерермен, ә соңыннан Мисырда бик күп магъҗизалар тудырырмын. Ләкин Фиргавен ул чагында да тыңларга теләмәс. Шуннан соң мин үземнең кыдырәтем белән Мисырлылар өстенә куркыныч җәзалар җибәреп, үз гаскәремне, халкым Исраилне Мисыр җиреннән алып чыгармын. Мисыр өстенә авыр кулымны сузып, үз халкымны шуннан алып чыкканда, Мисырлылар минем Раббы булуымны белерләр. Аннары Раббы Мусага әйтте: Мин Фиргавенгә һәм Мисырга янә бер афәт җибәрәчәкмен. Шуннан соң ул сезгә китәргә рөхсәт итәр, хәтта сезне үзе куып җибәрер. Бөтен Исраил җәмәгатьчелегенә әйтегез: Бу айның 10-нчы көнендә һәр ир кеше үз гаиләсе өчен бер бәрән алсын, һәр гаиләдә бер бәрән булсын. Һәммәсе терлекнең канын корбан ите ашалачак йортның ишек яңакларына вә ишек өстендәге аркылы брыска сларга тиеш. Шул ук төнне бәрәнне ут өстендә кыздырып, аның итен төче икмәк һәм ачы үләннәр белән бергә ашасыннар. Бу итне ашаганда киенгән булыгыз. Япанчагызның чабуларын билбавыгызга кыстырып, аякларыгызга киегез. Кулыгызга юл таягы алыгыз һәм тиз-тиз ашагыз. Чөнки бу Раббы хөрмәтенә үткәрелә торган Котылу бәйрәменең ашы. Шул төнне мин Мисыр җире буйлап узачакмын һәм беренче булып туган һәр иратны вә иркәк терлекне үтерәчәкмен. Мисырның барча илаһларын хөкемгә тартачакмын. Мин Раббымын. Ә йортларыгызга сыланган кан билге ул. Канны күрүгә мин сезнең йортларыгызны читләтеп үтәчәкмен. Мин Мисыр җирен тармар иткәндә, сезгә бу куркыныч афәтнең берсе дә янамас. Төн уртасында Раббы Мисыр җирендә беренче булып туганнарның барысында, тәхеттәге Фиргавеннең беренче углыннан башлап, зиндандагы тотканның беренче углына кадәр үтерде.
Беренче булып туган барлык эркәк терлек тә үтерелде. Ул төнне Фиргавен һәм аның хезмәтчеләре уяу иделәр. Бөтен Мисыр җирендә кычкырып елаган тавышлар ишетелеп торды. Чөнки һәр йортта кемдә булса үлгән иде. Шул төнне Фиргавен Муса белән Харунны чакырып алды да әйтте: «Үзегез дә, Исраиллеләр дә минем халкымнан аерылып китегез. Сораганыгызча Раббыгызга барып табыныгыз. Сез сораганча булсын. Үзегез белән вак һәм эре терлегегезне алыгыз да китегез. Ә миңа хәйр-фатихагызны бирегез».